إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Барча мактауларга бер Аллаһ Субхана ва Тәгалә генә лаеклы. Аны гына без бөеклибез һәм анарга гына без сыенабыз. Һәм анардан гына гафу сорыйбыз. Һәм анарга гына сыенабыз һәм ялварабыз үзебезнең яман эшләребездән, җан белән эшләнгән һәм тән белән эшләнгән барча яман эшләребездән анарга гына ялварабыз. Кемне Аллаһ Субхана ва Тәгалә тугры юлга күндергән булса, һичкем дә ул тугры юлдан чыгара алмас. Һәм кемне Аллаһ Субхана Тәгалә адаштырган булса, беркем дә һәм һич берәбер дә ул тугры юлга күндерә алмас. Һәм шәһадәт итәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк икәнлегенә һәм шәһадәт итәм, Мөхәммәд аның илчесе һәм колы икәнлегенә. Барчагызга да ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Аллаһның рәхмәте булсын. Шулай ук Аллаһ субхану ва тааля Коръәни Кәримдә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману тақуллаһа хакка тукатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун" ди Имран сүрәсендә 102 аятында. Эй, иман китергәннәр, ди, куркыгыз Аллаһтан, ди, хак курку белә, ди, һәм мусульман булган хәлләрегездә генә вафат булыгыз, ди. Ягъни көферлектә калып вафат булмагыз, ди. Я әйюһән насу ттаку раббакумуллази халакакум мин нафсин вахида ва халака минха зауҗаха ва басса минхума риҗалан кәсиран ва нисаа ваттакуллаһа тасаалуна бихи вал архам инналлаһа кана алейкум ракиба. Аллаһ субхана ва тааля әйтә, эй кешеләр, ди, куркыгыз Аллаһны, ди. Сезне бар иткән Аллаһ, Аллаһтан куркыгыз, ди. Бер җар, бер җаннан бар итте, ди. Һәм шушы җаннан бар итте, ди, сезгә пар бар итте, ди, сынар бар итте, ди. Һәм чыгарды шушы ике пардан күп кешеләр һәм ирләр, ди. Бу инде безнең атабыз Адам белән һәм анабыз Хава турында сүз бара, ягъни алардан күп ирләр һәм хатыннар чыкты, ди. Ваттакуллаһа аллази тасаалуна бихи вал архам инналлаһа кана алейкум ракиба. Һәм куркыгыз Аллаһны, Аллаһтан, ди, аның исеме белән сез сорыйсыз, ди, рәхимлек сорыйсыз, ди, мәрхәмәтлек сорыйсыз, ди. Хаклыкта, ди, Аллаһ, ди, сезне күзәтүче, ди. Ягъни барча эшләнгән гамәлләребезне, нинди генә әйткән сүзебез булсын, уебыз булсын, эшебез булсын, барчасын да Аллаһ Субхана Тәгалә күзәтүче. Берәберне дә анардан качырып булмый. Бу Ниса сүрәсендә беренче аятында Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә. Шулай ук Аллаһ Субхану ва Тааля әйтә: "Я әйюһәлләзина, я әйюһәлләзина аману тақуллаһа ва кулу каулан садидан" ди. Я иман китергәннәр ди, куркыгыз Аллаһтан ди һәм сүләгез дөрес кенә сүз сүләгез ди. Юслих лакум а'малакум. Шушы очракта ул сезнең гамәлләрегезне яхшыртыр ди. Ва ягфир лакум зунубакум ди. Һәм сезнең ди гөнаһларыгызны ярлыкар ди. Вә мән ютигиллаһа вә расуләху фәкад фаза фаузан азима ди. Һәм кем ди Аллаһка һәм аның илчесенә буйсынган булса ди, һәм шул ди бик бик бөек уңышка ирешкән булыр ди. Әгъзаб сүрәсендә Аллаһ субхана тәгалә әйтә. Һәм бу инде хөтбәбезнең башы. Һәм шулай ук Иннәкә астахал иннәкә астахал асдакал хадиси китабулла. Иң дөрес сүз ул Аллаһ сүзе һәм иң хәерле юл ул пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вәссәлам юлы. Һәм иң яман эшләр ул яңалыклар, чөнки һәр яңалык ул адашу һәм һәр адашу утта, диде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәссәлам. Ягъни безнең динебездә бернинди дә яңалыклар кертергә ярамый. Бүгенге хөтбәбез безнең үткән хөтбәнең дәвамы була. Анда инде безнең сүзебез булган Аллаһны гыйбадәт гыйбадәттә берләү турында, таухид аль-улухия турында. Һәм инде бу хөтбә шушы дәвам продолжение була инде. Сүз барачак кыскача гына нәрсәкә ул гыйбадәт турында. Менә без барчабыз әйтәбез гыйбадәт кылу, гыйбадәт кылу. Әмма инде гыйбадәт ул аның нәрсәкәдән тора? Беренчедән, безнең тел ягыннан карасак, гыйбадәтун дисә, гарәп теленнән ул буйсыну була инде. Смирение, буйсыну була, табыну була. Әмма инде шәригать ягыннан карасак, ул барча Аллаһ радый булган һәм яраткан Аллаһ радый һәм яраткан булган эшләр һәм гамәлләр. Һәм ул гамәлләр һәм эшләр нәрсәгә белән торган? Безнең йөрәк белән, телебез белән һәм тәнебез белән. Барчасы да ул гыйбадәт булып исәпләнә. Һәм инде монда әйтелә, эчтән кылган гыйбадәтебез, ул безнең йөрәктән кылган чыккан гыйбадәтебез һәм инде кулыбыз белән дога кылганда кул күтәреп инде бу тән гыйбадәте була һәм тел белән әйтү дә, ул да барчасы да гыйбадәт булып исәпләнә. Барчасы кыскача гына әйтелер, бу хөтбәдә әйтелер. Һәм шушы гыйбадәт дигән әбернең өч рөкене бар һәм ике шарты бар. Рукн дигән әбер ул безнең динебездә рукн дип ул гарәп теленнән килгән, ул багана дигән әбер инде. Ягъни бер әбернең баганасы ничек дип, менә основа дип әйтә, бина түгел, ә менә багана ул нигез дә түгел, ул ничек дип әйтәм, ул әберсез әбер була алмый, тора алмый. Шулай бит инде. Шулай беренче баганасы ул мөхәббәт була, икенчесе ул өмет була, өченчесе курку. Менә шул өч багана. Беренчесе мөхәббәт дигәндә, мөхәббәт дигән сүз ул кимчелексез мөхәббәт дигән сүз була. Һәм менә бу өч өч багана, мөхәббәт, өмет һәм курку, алар барчасы да йөрәк гыйбадәтләре, йөрәгебездән чыккан гыйбадәт. Мөхәббәт дигән әбер ул кайчан гына гыйбадәт була? Ул мөхәббәт Аллаһка лаеклы булган гына мөхәббәт була. Ягъни без менә обычный гадыйча мөхәббәтебез бар, шулай бит инде. Үзебезнең ата-аналарыбызга, туганнарыбызга, иптәшләребезгә ул гадыйча гына мөхәббәт, ягъни тормыш дөньяви мөхәббәт була. Әмма инде Аллаһ субхана ва тааля ул гына лаеклы кимчелексез мөхәббәткә, ягъни тулы камил рәвештә булган мөхәббәткә ул гына лаеклы. Чөнки Аллаһ субхана ва тааля Коръәни Кәримдә әйтә, Бакараның 165 аятында: "Валлазина аману ашадду хуббан лилла". Кемнең генә ди Аллаһ субхана ва тааля тулы мөхәббәт ди именно иман китерләр, иман китергәннәрнең генә Аллаһка таба тулы мөхәббәте булыр ди. Ягъни шундый ни дә килә. Именно именно камил рәвештәге мөхәббәт бер Аллаһка гына иман китергәннәрдә генә булыр ди. Мусульманнарда. Шулай ук өмет дидек. Шулай бит инде. Өмет тә ике төрле була. Ул, мәсәлән, урысча әйтмәсез, надежда, шулай бит, менә без кемгә дә әйтәбез, мин өмет итәм, син бүген килерсең, ярдәм итерсең, или сиңа генә, сиңа өмет итәм дигән сүз ул дөньяви өмет. Кеше әгәр дә безгә ярдәм ителә икән, ул дөньяви өмет һәм ул гыйбадәт булып исәпләнми. Һәм Аллаһ субхана ва тәгалә лаеклы нәрсәкәгә ул тулы, камил булган өметкә генә. Камил булган өметкә генә, чөнки нәрсәгә өмет итәбез Аллаһ субхана тәгаләдән, аның рәхмәтен һәм мәрхәмәтлеген һәм гафуын, безне газаптан саклавыннан без Аллаһ субхана ва тәгаләгә гына өмет итәбез. Һәм бер кем дә Аллаһтан башка безгә нәрсәкәй мәрхәмәтлек, тулы мәрхәмәтлек, рәхимлек бирә алмый, шулай бит инде. Менә шундый мәрхәмәт, өмет турында сүз бара. Чөнки Аллаһ субхана ва тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Ярҗуна рахматаху ва яхафуна азабаху". Ярҗуна рахматаху. Алар ди Аллаһның рәхмәтенә ди өмет итәләр ди. Һәм курку турында шулай ук шушы Бәйнә сүрәсендә 5 аятында Әйтелә, Вә яхафуна азабаху ди. Алар ди Аллаһтан ди, Аллаһның газабыннан куркалар ди. Менә мусульман булган кеше ул аның иманы камил генә була дип әйтәбез, шушы өч әбер булса, өч багана булса. Гыйбадәте дә һәм иманы да әйтәбез. Чөнки кеше әйтергә мөмкин, мин Аллаһны яратам дип. Шулай мин Аллаһны яратам, яратам. Әмма нәрсәкәй аның газабыннан куркмаска мөмкин. Әмма мөселман кеше белә, ул һәрвакыт гөнаһтан курка, Аллаһның хисабыннан курка. Шулай бит инде, чөнки килә шундый көн, кыямәт көне, кайчан без үзебезнең бу дөньяда кылган гамәлләребез өчен, сүзләребез өчен җавап тотабыз. Менә һәм инде кемдер, мәсәлән, өмет итә, куркусыз өмет итә, шулай бит инде, да? Икенче ягы кеше бәлки мөмкин өметсез генә кыенсынып йөрергә, менә өметсез инде, я Раббым безне обязательно менә мәҗбүри рәвештә, мәсәлән, Газап итә, җәһәннәмгә. Юк, мөселман кеше ул ике әбер арасында яши, ул өмет һәм курку арасында яши. Һәм инде онытмый мөхәббәте турында. Мөхәббәт дип әйткәндә, менә илаһлыгы, Аллаһ субхана тәгаләнең илаһлыгы турында әйттек бит инде. Аллаһ кына бер гыйбадәткә лаеклы зат. Һәм шушы илаһлыгы да ике әбердән тора, ул мөхәббәт һәм буйсыну. Ул чөнки мөхәббәт кенә җитми, ниләр, мөшрикләр, алар Аллаһ субхана тәгаләне яраттылар. Шулай бит, әмма пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, әйтегез, Аллаһ ул бер сезгә илаһ дип әйткәч, алар нәрсәгә әйттеләр? Син барча безнең илаһларны бер илаһ дип эшләргә уйлыйсыңмы дип әйттеләр. Аларның нәрсәгә буйсынуы булмады. Шуңа күрә мөхәббәт белән буйсыну да булырга тиеш. Буйсыну белән булырга тиеш. Һәм инде бу әйттек бу гыйбадәтнең ниләре? рукыннары һәм шартлары турында да әйтәбез. Гыйбадәтнең ике шарты бар. Ул ихлас һәм пәйгамбәребезгә иярү була. Ихласлык турында ул нәрсәкәй була ул ихласлык, ул бөтен кеше әйтә, менә мин ихлас, ихлас. Ә гыйбадәт шәригатьтә нәрсә була ул ихласлык? Ул барча безнең эшләребезне бер Аллаһ ризалыгы өчен генә үтәү. Менә шушы ихласлык була. Ягъни анардан башка беркемгә дә без гыйбадәтләребезне нәрсәгә эшләмибез, тапшырмыйбыз да һәм үтәмибез дә. Ихласлык була. Аллаһ субхана ва тааля әйтә Коръән Кәримдә: "Ва ма умиру илля лиябудуллаха мухлисина лахуддин". Аларга ди Ва умиру илля лиябудуллаха мухлисина лахуддин. Аларга нәрсәгә әмер ителде ди? Шушы бер Аллаһка гына гыйбадәт кылырга ихлас булган хәлләрендә ди. Ягъни барча гыйбадәтләрен бер Аллаһка гына тапшыру ниендә булды. Һәм ихласлык кына җитми, гыйбадәтебезне Аллаһ субхана тәгалә кабул итеп алсын, икенче шарты бар. Ул нәрсәгә? Ул пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям күрсәтеп калдырган буенча гына үтәү. Аллаһ субхана ва тәгалә әйтә: "Ва ма атакум расулу фәхузуху ва ма нахакум ганху фантаху". Сезгә ди пәйгамбәрегез биргәнне ди алыгыз ди һәм ди ул тыган әбердән ди ерак торыгыз ди. Ягъни сезгә пәйгамбәрегез биргән әберне алыгыз дигән сүз ул барча гыйбадәтләрегезне ничек пәйгамбәребез кушты шулай үтәгез дигән сүз була. Һәм тыган ул сезне тыган әбердән ерак торыгыз, ягъни барча нәрсәне пәйгамбәребез хәрам диде, шул әбердән без ерак торабыз. Аны анадан ерак торабыз. Һәм инде Аллаһ субхана тәгалә шулай әйтә: "Ва ма халакту юк. Ва кана лак ва лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана" ди. Сездә ди пәйгамбәрегездә ди бик яхшы үрнәк булды ди. Аны без үткән хөтбәләрдә дә әйттек. Барча гыйбадәтләребезне ничек пәйгамбәребез әйтеп күрсәтеп калдырды, шулай гына без үтибез. Шунда гына безнең гыйбадәтебез кабул була. Һәм менә шушы гыйбадәт турында әйткәндә, әле менә гыйбадәт ул шулай ук монда керә, әйттек без, барча эчтән эшләнгән гамәлләр, шулай бит йөрәк белән һәм инде тән белән эшләнгән әмерләр. Йөрәк белән дип әйткәндә, монда тирәнрәк, мәсәлән, менә дога кылганда кешенең йөрәге беренчедән гыйбадәт кылырга тиеш. Ул белергә тиеш, кемгә ул нитә доганы кыла, шулай бит инде. Әгәр дә кеше бу гыйбадәттә берәй бүтән нияте булса, менә кешене, допустим, хөрмәт итәм дип әйтсен, шулай бит инде, или бүтән уй булу булса, уже гыйбадәт булмый, ул уже ул Аллаһтан башка кемгәдер тиңдәш кылу була. Ә без беләбез, что диндә именно ничек дип әйтә, зур гөнаһ ул Аллаһтан башка кемгәдер генә булса да гыйбадәт кылу, әмма Аллаһ белән булса да кемгәдер бергә гыйбадәт кылу була. Менә шушы ике бердән кеше тыелырга тиеш. Һәм йөрәге белән бер Аллаһка гына инана, һәм теле белән әйтә, Я Раббым Аллаһ дип уже инде әйтә һәм кулын күтәрә. Менә монда догада өч төрле гыйбадәт туры килә бергә. Һәм менә ни турында бит инде шундый гыйбадәт бар безнең, тәвәккәл дигән сүз. Таваккул була инде гарәпчә. Безнең татарча, татар телендә таваккул, тәвәккәл, тәвәккәллек дип әйтәбез бит инде. Ул тәвәккәллек нәрсә турында сүз бара? Без берәй кешегә берәй эшебезне тапшырсак, әйтәбез, менә сиңа мин тәвәккәлләдем, бәлки ярдәм итерсең, сиңа генә тәвәккәлләдем. Әмма ул дин ягыннан карасак, сиңа өмет иттем дигән сүз рөхсәт ителә, әмма тәвәккәл кылдым дигән сүз рөхсәт ителми. Чөнки Аллаһ субхана ва тааля Коръән Кәримдә әйтә: "Ва ман ятаваккалу алаллаһи ва хуа хасбух" ди. Кем ди Аллаһка тәвәккәл кылды ди, ул анарга җитә ди. Ягъни Аллаһ җитә бу эшебездә. Ва галяллахи фатаваккалу ин кунтум муъминин ди. Әгәр дә сез ди мусульман иманлы булсагыз ди, бер Аллаһка гына тәвәккәл кылыгыз ди. Бер Аллаһка гына ди. Ягъни кешегә тәвәккәл кылырга ярамый. Тәвәккәл кылу ул барча безнең эшләребезне бер Аллаһка гына тапшыру. Менә шушы була. Барча эшләрне, ягъни бер Аллаһтан башка безгә бер кемгә дә, бер кем дә һәм берәбер дә безгә ярдәм итә алмый бу эшебездә. Менә шушы тәвәккәл була Аллаһка. Бу инде Мәйдә сүрәсендә 20 23 аятында Аллаһ субхану ва тааля әйтә. Бисмилла, альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Хөтбәбезнең икенче башы. Менә шуңа күрә мусульман булган кеше үзенең намазында бит инде менә без намаз укыйбыз бит инде Фатиха сүрәсен укыйбыз. Фатиха сүрәсендә Әлхәмдүлилләһи Роббил галәмин дип әйтәбез. Әлхәмдүлилләһ дигән сүз ул барча мактауга бер Аллаһ кына лаеклы була. Галәмнәр Раббысы, ягъни галәмнәрне бар итүче Раббы гына барча мактауга лаеклы. Һәм ни өчен Аллаһ Субхану ва Тәгалә барча мактауга ул гына лаеклы? Чөнки ул безгә менә шушы барча галәмнәрне бар итте, барча булган нигъмәт, үзебез дә, балаларыбыз да, һавабыз да, елыбыз да бер Аллаһтан гына. Һәм шушы сәбәпле без аны гына, анарга гына секе барча тулы мөхәббәтебезне тапшырабыз. Анарга гына, аны гына тулы мөхәббәт белән аны яратабыз. Менә бу инде бу аяттан мөхәббәт турында сүз чыга. Әлхәмдүлилләһи роббил галәмин. Ар-Рахманир Рахим дип әйтәбез. Рахимле һәм мәрхәмәтле. Рахимле һәм мәрхәмәтле дигән сүздән ул нәрсәкә чыга, безнең өметебез чыга. Ягъни бер Аллаһка, бер Аллаһтан гына нәрсәкә рахимлек һәм мәрхәмәтлек өмет итәбез. Тулы, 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 тулы өмет турында сүз бара инде. Бу икенче багана булды, шулай бит инде. Малики яумиддин дип әйтәбез. Кыямәт көненең хуҗасы. Кыямәт көненең хуҗасы. Чөнки куркабыз кыямәт көненең хуҗасының газабыннан һәм хисабыннан. Менә шушы өченче, өченче багана булды. Һәм шулай ук әйтә Аллаһ субхана тәгалә әйтә бит инде да. Әйтегез ди, Ияка нa'буду ва ияка nasta'ин ди. Ягъни без әйтәбез, бер сиңа генә без Аллаһ гыйбадәт кылабыз һәм синнән генә сорыйбыз. Ягъни мусульман кеше Аллаһтан башка беркемгә дә гыйбадәт кылмый. Тәне белән булсын, бүтән каршы барча әгъзалары белән, теле белән, яны белән, йөрәге белән беркемгә дә гыйбадәт кылмый. Һәм синнән генә сорыйбыз, ягъни барча догаларыбызда, барча өметләребездә сиңа генә ялбарабыз. Акулю кауля хаза вастагфируху лакум. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.